Татар-информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Ләвәнт, хәерле көн. Хәерле көн. Сез татар дөньясында билгеле шәхес, чөнки сез безнең танылган хезмәттәшебез, бик яхшы татар журналисты, инде мәрхүм Алсу Хәсәнованың ире, тормыш иптәше. Менә бер дә кызыксынган юк иде. Сез Алсу белән әле күптән түгел, шушы көннәрдә Алсуның искә алу кичәсе булып узды. Ел саен искә алабыз, беркайчан да истән чыгармыйбыз. Менә татар дөньясында шундый Алсу бар иде. Һәрвакыт ул истә, һәрвакыт күңелдә, ул барыбызның да бик якын дусты иде. Сездән сорыйсы килә, менә сезнең Алсу белән танышу тарихыгызны. Чөнки Алсу сезне безгә танытты. Ә хәзер сез Алсуны онытырга ирек бирмисез. Сез һәрвакыт Алсуны искә төшереп торасыз. Рәхмәт, рәхмәт. Алсу минем өчен яшәгән вакытта да, әле дә ул нинди әйтергә, кызык кеше, яхшы кеше. Без 2006 елда ну, Анталия тирәләрендә таныштык. Ну, кызык танышу бит инде. Ничек булды ул, ничек булды? Ә мин аны күрдем, без утыра идек бер дус белән, ул да бер дусты белән утыра иде, урысча сөйләшә иде Анталия тирәсендә. Мөмкин, янындагы кыз урыс иде. Ә мин иптәшемә әйттем, менә нинди матур урыс кызы. Төрек телендә. Ул ишетте дә борылды миңа, мин урыс түгел. Аптырап калдым, чөнки ул миңа татарча түгел, төрекчә җавап бирде. Менә шундый кызык булды да, ничек әйтәм, син урыс түгел, ләкин урысча сөйләшәсең. Аннары ул әйтте, менә инде мин татар кызы, ләкин паспорт, Рәсәй паспорты. Менә шундый булды, аралаштык, ул миңа ял итәргә килде, аннары аңлаштык. Чөнки минем яратуының иң зур сәбәбе Алсу чын күңелле яраткан кеше. Үзене биргән шикелле яраткан, берни дә сакламаган. И миңа ошаганы Алсуның дөреслеге. Сүзләре белән дә дөреслеге, ачуланса, ачулана, үпкәләнсә, үпкәләнә, акырасы килсә, акыра. Менә шундый. Аннары без аның белән сөйләштек. Ул килде, минем, мин аны алдаламаучы кеше булганымы әйтү өчен, мин бөтен туганнарымның телефонын да бирдем ана, адресларын да бирдем, и аннары таныштырдым. Самолет белән төшкәнче, икенче килгәндә, ашыккыч апайларга китердем аны. Үземнең өенә түгел, апайның машинасын алдым да, апайларга китердем. Алар аны миннән күбрәк яраттылар. Ой, син әйбәт төшендеңме, әйбәт уйладыңмы син? Ничек Ләвәнт кебек бер кеше белән ну шаярту инде. Юк, мин Ләвәнтне яраттым. Ул да мине ярата. Без киләсе тормышлар уйлыйбыз. Шуңа күрә ярар әйттеләр. Аннары сөйләштек, без кайда яшибез? Ул миңа әйтте, синең әниең юк, әтиең юк, просто эй, кофе итегез татарча, ялгызча синең апаң бар, абыйларың бар. Ә минем мине үстергән әбием бар, әнием анда, әтием анда, туганнарым анда. Әйдә, бездә яшибез. Мөмкин сиңа эш табырбыз. Менә шулай уйладык та, мин 21 май 2008 елда монда килдем. Ул бик тырышкан кеше. Кешеләр тапкан, бер атна эчендә никахлашып буламы? Ә мин документларны китердем дә, нинди нәрсәләр кирәк монда никахлашу өчен. Ул бер атнада безнең никахны булдырды. 31 май 2008-дә. Ул, нәрсә әйтәсегез, хуҗа никахы да булды. Килгәч иртә. Аннары тормыш шулай узып китте. Мин монда кайбер якларда эшләдем. Менә шундый булды, шундый булды. Ләкин иң ахыры үземнең кибетне ачтым. Детский, ну, бала әйберләре сату. 2013 елның ахыры безне шундый яман чир тотты бит. Ләкин беләсезме, ул Алсуга да авыр иде, миңа да авыр иде. Чөнки мин монда ялгыз. Кем белән сөйләшәм? Кемне дәрт, дәрт, дәрдемне аңлатам? Кемгә әйтәм? Ялгыз булган. Ул миңа сора, мин яшәясе килә. Ул миннән сорады, мине күтәрмә. Менә тырнаклары белән мине кыз колларымны кыстырып та, мине бер кая да җибәрмә. Минем китәсем килми, минем яшисем. Әле әнисе ясаган әтис, Алсуның музеенда кердем Алсуның өендә, Шәледә. Анда бер кәгазь әнисе сумкасында тапкан. Мин яшим, мин яшим, мин яшим, Ходай Тәгалә рөхсәт итсә. Шундый язма. Моның яшисе килә иде, чөнки оның ничек яшәргә, үзе өчен түгел, ясарга әйберләре күп иде. Менә бер спектакль ясасым, язасым килә. Тагын әкиятләр, романнар язасым килә. Ә мин телевизиядә эшләсем. Ул бик ярата иде телевизиядә. Ну, алып барышы кебек түгел, хәбәр, программ ясаучы, үзенең программаларны. Ул радиода да эшләде, беләсездер, Курай радиосында да эшләде. Ул бик булышкан кеше иде. Кемнең бер проблемасы булса, Алсу чаптыра иде. Ә үзенең туганнары китмәсә, больницага барса, Алсу уна көн саен ашлар җибәрә иде, пешереп тә көттерә иде. Бик булышкан кеше иде ул кешеләргә. Кайвакыт миңа әйтә иде, Ләвәнт, мин ардым. Үземнең эшем берни дә эшләмим. Халкым өчен эшлим, туганнарым өчен эшлим, дусларым өчен эшлим. Ләкин мин ардым. Бөтенләй ял итәсем килә әйтә иде. Менә шунда. Ләвәнт, аның авыру башланган мизгеле менә ничек булды ул? Сез ничек белдегез аны? Ул бик чыннан да бик соң идеме? Мин соңрак öğrengenimчә, билгеле булганымча, Алсуның шундый хәлләре бар икән. Эпикризләрдә миңа минем төрек дуслар булышты. Оны укыганда шул эпикризләрне укыган кешеләр Алсуя шу эко яки теплотерапия, җылы терапия ясарга мөмкин түгел әйттеләр. Шул кәгазьләрне, шул эпикризләрне күргән бер врач Алсуя шундыйсын ясамаз иде. Чөнки аның эчендә бар иде. Ялгызча ул торып тора иде. Котырмаган вакытта. Ул бик каты бала сорады. Үзем дә сорадым. Мин дә гаепле. Һәр кеше әни дә теге буласы килә, ә минем дә әти буласым килә иде. Ә мин ул миңа бер вакыт әйтте, мин гаепле бит. Әйдә булмаса бала алырбыз. Мин ана әйттем, ашыкма. Вакыт күп әле. Көтмәгән вакытта булыр инде әйткән идем. Ә шундан мин ана айда әйдә әйтсәйдем, мөмкин шул нәрсә булмас. Ул врачларда йөрде, терапиялар күрде. Ул терапиялар алсы да булын, булган хәлләрне көтәрде, котыртты. Ул ана әйткәннәр иде. Алсу син үзенең хәяты белән уйныйсың. Сиңа ярамаган, ул син җиңелрәк әйтәсең, чөнки синең балам бар, ә минем юк. Сиңа рәхәт шуны әйтергә, ләкин мин бала әни буласым килә, бала табасым килә. Ул, ну инде ничек әйтергә, ул ни уйлый, оны ясаса кирәк. Булса да, булмаса да шундый характерда иде ул. Мин ясармын, мин булдырырмын. Булмаганы да булдырырмын. Шундый, ну инде ничек әйтелә ул татала? Үҗәт дип атала. Үҗәтме? Мин әйтә идем моны кайбер вакыт кире кебек, менә кәҗә кебек инде киреләнәсең. Алсу менә бу Алсу бу төсе юк, яки бу ак, юк ул кара. Ул бер тапкыр кара исә, ул сүзеннән борылмаган кеше. Шундый кеше иде, көчле кеше иде ул. Язучы булганда да аның хуҗасы Минназым Сәфәров һәр вакыт әйтә иде, аны җирләгәндә дә шул сүзләрне әйтте, мин аны һәр вакыт искә алам. Алсу нык Ногай кызы иде. Беләсез, аларның авыллары, Ногай авылы бик узак, Грозный вакытыннан да иске бер авыл. Анда Ногай характеры, сугышчы характер бар иде. Килеп чыкайды да, белмәгән, мин моны язам, юк, Алсу шундый ярамый инде, безгә рөхсәт бирмәзләр, яки безгә суга. Юк, шул дөрес сүзләр, минем моны язасым килә. Менә шундый хуҗасы белән дә ул һәр вакыт әйтә. Минем Алсу кебек язучыларым бик әз булды. Ләкин шундый көчле кешеләр булса, татар дөньясына менә шундый кешеләр кирәк. Татарны саклау өчен, Ну, tarihinde saklavuşı, edebiyatında, yazmalarında saklavuşı. Ol, bilesizmi, kişi o röportajda da, mina, o intervyuda da şimdi soradılar mina, Alsu nişik kişiydi. Mina aytam, Alsu özünün işini itibar verip de yasalan kişiydi. Mesela Kazan'a bir yazışı mı kile, bilmegen Şit'ten kile, Kazakistan'dan kile, Sibir'den kile. Onu bilmese ol, onun 3 ev, 4 ev kitabını okur, turmuşunu tekşirir. Nişi kaya doğdu, kaya okudu, nerse turlarında yazdı, nerse öldü, fikirleri nişik. Onun bilen şul nerseleri yasamagaç intervyuya varmaz idi. Yeke bir spektakl kildi, ol spektakldı kim yazdı, nişik yazdı, nindi temazda ol üretişimi, nindi nerseler uyluyu alarını tekşirip de ol kinoya, yeke tiyatrga, spektaklga vardı. Ezrilenmiş şey yazmıydı. Ol tavuşlu bülmelerde de yazalmıydı. Kişi, alarını bilesiniz sizin jurnalistlerde, indi bir bülmede 5 kişi yaza. Ol tanışlık bulmasa, saat ertenge namazga tururdu indi, namaz okurga. Benim Kırım'dan da ayrılmazdı. Gelip benim Kırım'da yazardı. Kay vakit mihatiyeydim, min bileydim, sizeydim. Kohniyada yazmaz idi. Ya kimin kohniyada yaklasam, gelip kohniyada yazar idi. Bir kayşanda, o miha şimdi neselerini eğitmezdi. Kolegaları, işteşleri miha etselerindi. O, Levent, biz seni, senden kübrek bilemiz. Çünkü Alsu'nun söyleşi teması bütünley senidi. Ne Alsu, Levent çeçevista pişirdi, Levent şimdi Türk aşları yazadı, Levent şimdi miha etti, min şulay uyladım, Levent'i tınlamadım, ol yalgış buldu. Oy keşkem Levent'i tınlasaydım. Ne bütün temanız biz sizni bileriz. Biznin suyumuzunu bütün Tataristan matbuatı dostlar bileydi indi. Şın gönülden birimizde. Nu irleşiler de bulaydı indi. Lakin şul turda benim en kızık iske algan eybirim. Bir vakit işke bir işteşi kilgen kız yüzü ne şimdi nervli şekilde boşungan şekilde ne buldu eytken al sonra. Kişi eğirim bilen irleştik. Bir uzak irleştik. Ol endeşmedi, min endeşmedim ne bir takla tuktap bulmadı indi. Ol eytem, min eytem, ol eytem, min eytem irleşip akırlaşıp durarız. O sen irinige eyt. Ol da Levent gibi yazıyorsun. Levent nişik yazıyor. Bizim irleşi bulsa Levent telefonunu da kaldıra, aşk işini de kaldıra. Kar da bulsa uramga şıka. Kayşan bizden yangın bite. Ol vakittakile tanışlanavız. Ol yangın bulgan vakitte söyleşmiydi. Ol vakitte birbirimize birini de anlatalmıydık. Tanışlanganda birbirimizini anlaydık eyteydi. Mini örnek vereydi. Lakin benim bunların birisinde minim. Anda çünkü Tatarlarda uzak yıllar bütün kişilerin aslında yaşarlar. Tatarlarını bilesiniz, yaratı sözleri ezrektir. Ebiler, eniler, mine katı itip üstüreler. Kışlı kişi üstüreler. Şuna göre balalarını irkelendirmiyorlar. Tatar hatunları da şuday, irlerini irkelendirmiyorlar. Şunu, onda yaratı sözleri yoktur. Lakin hallerinde vardı. Miha 18. Şifahanede operasyon buldu. O 3 gün başımdan gitmedi. Benim bilen kaldı. Bu dilinde tügül, hallerinde yaratı vardı onun. Şimdi. Bir kızık Levent, mına şunday sorav. Siz bit инде әйттегез, менә Алсу белән таныштым, рус кызы түгел, татар кызы икәнен белдем. Шуннан соң бит инде сез менә Татарстанга да кайткансыз, аны сорарга идем. Менә сез Алсу белән танышканчы татарлар турында белә идегезме? Һәм нәрсә белә идегез? Һәм менә бу халыкны, безнең халыкны, татарларны, беләм, сез бик яратасыз татарларны. Ничек итеп ачтыгыз, ничек ачылдылар аларның гореф-гадәтләре? Менә шул Алсуның туган ягы Шәле авылына кайткач, үзегезне ничек хис иттегез? Мин сезгә дөрескә әйткәнче, бездә 50 елларда Кытайда бу Синьцзян уйгыр ничек атала ул автоном bölümünde Tatarlar da yaşıyor, Kazaklar da yaşıyor, Uygurlar da yaşıyor. Lakin anda yaşayan Tatarlar 10%, 40-ı 50'si Kazak, 40-ı Uygur gibi. Андан безгә бик күп көч булды шул елларда, 50 тирәләрендә. Кайберләре качып килде, кайберләре дәүләт җибәрде. Алар Төркиядә урынлаштылар. Ә без аларның барысына да Төркиядә татар әйттек. Ләкин онлар Казан татарлары кебек түгел, алар казаклар кебек, күзләре менә шундыйрак. Ә без татар әйткәнче шулны белә идем. Ә татарча белгәнем бездә бер Төрекләр тарихы исемле 7 җилтме була, 7 аерым китаплы бер Doğan Avcıoğlu isimli bir fen kişisinin bir kitabı var. Onda okugan idim Törekler tarihini okunda. Sizin o ilk SSSR'nin birinci vakitlerinde Türk kurultayı bula. Әйдәгез, oturagız, söyleşigiz, Türkiye halklar bir cumhuriyet mi yasayısız, yoki ayrım cumhuriyetler mi yasayasınız ki? Şunda tırışalar, söyleşeler, tırışalar, söyleşeler. Anları in ahırında Kazan Tatarlarının temsilcisi, vekili әйтә, ey tıpırşındığız, tıpırşındığız da, tıpırşındığan bilen gene bir iş bulmuyor, bit un sözünü. Ez şunu sözünü kabattan yattan bileydim. Lakin anda ni әйтә, kitapta yazgan bileydim. Tatarşa bilgenim işin bilmeydim. Şu sözünü bileydim. Lakin Tatarşa eyye nişik, yok nişik bir sözcük de bilgem de Cengiz Akın'da. Әйдә миңа татарча җырла әйткәндә беренче вакытта 2007 yılı deyimdi Antalya'da yal etkәндә. Ул миңа Сибилә Чәчәкне җырлаган иде. Şu her vakit isimde. Anları tagın bir halk jırı min suradan. Indi әйдә bir de orası halk jırı jırla. Ol avul jırlarından birini jırlagan. Ol avul jırlarını yarataydı. Nindi halkның da bulsa. Yani halk jırlarını opera gibi түгел halk әйткән. Өзі де шулай işitkensinizdir Alsu'nun yazma, videoya yazmalarını. Özü de halk gibi jırlagan kişiydi. Gadi, sizin bizim gibi, opera gibi түгел. Мен şunda senin, özüm de şundirek yaratan müzikni. Әйтәм, birini de Tatarça bilmeydim. Lakin min kayda munda kilip de nikahlaşıp olacak. Şunun için 2 ay aldan internet arkalı taradım da, karadım da, izledim de Tatarça nişik bula, nindi harfler bizde b bulsa sizde p bula, bizde c bulsa sizde ç bula, g bulsa k bula gibi bunu taradım, istedim. Anlarım da kildim. 3 atna sak bulup tınladım. 4. atna Tatarça eğitilgenleri anladım. 5. atna söyleşkeliğe başladım. Alsu da aptıradı. Alsu'nun enileri, tukanları da nişik şunda çizgide. Ul eytedi Levent dil bilüve, dil öğrenive, nu nişik bulat, tiz öğrene bir mentalitede kişi. Bu ne şimdi? Tatarça anlarım, Tatar kültürüne kızıksındım. İnternet arkalı, lakin Törek saytlarından, şimdi katı Tatarça bilmegen, anları Tatar saytlarından. Hazır men Türkiye'de bulganda, Ankara'da mı da irtenge, irtük işke kilem de bütün Tatar matbuat saytlarını karayım. Tatar Informa kirem, Intertat'ka kirem, Megarif saytına kirem, Kazanutlarına kirem, bütün sizde nişik internet arkalı saytları var, nindi haberler var, nindisi mina kızık bulsa min onlarını özümün sosyal şirketlerinde jiberem, kim yazganını da tagitem. Çünkü yaratan min kazandı. Özümün tuğan gel. Mina bunda kildim, şart buldum, avulga gittim, eğitirge yerimi bilmeyeyim, akşamlıklarını, eni beliş yazasgan, mina onu şartlanıp da aşadım, biktemli kildi. Kişe bacaylarga kayıttım, bacaylarda kuymak yasadılar, kıstıbı yasadılar. Bunların barısını orunu uçmakta bulsun, Alsun'un evlisi de bir miçte demde itip yasıydı. Barısını da, Nutukay Meydanı'nı sakındım, Bauman oranını, kaybı tarihi oranlarını, birinci tapkır eski Kazan minimumunda bulganda şimdi maturrak tügül değil. Hazır onda yurtlarını tözettiler. Turistler için mahsus orunlar yasadılar. Aşık kış anda vardım. Казан окносында, Казан тәрәзәсендә фото төштем. Миңа Казан һәрвакыт, мин уйлыйм, минем туган якым яки минем беренче яшәмемдә татар булганым бар. Шуңа күрә мин шундый кызыксынам Татарстанны. Мин татарча сөйләшәм, мине аңлый бөтен кешеләр. Ләкин акцент белән сөйләшәм. Каты итеп, сак булып сөйләшмим. Каларны татарлар кебек ка итеп, или хларны х итеп. Чөнки мин аны ярар инде, мине аңлыйлар әйтәм, шундыйрак та сөйләшәм. Безнең Төркиядә төрек дуслар бар, татар дуслар. Алар әйтә, син нык азәрләр кебек сөйләшәсең. Ләкин дөрес сөйләшәсең. Синең кебек татарча белмәгән кешеләр дә бар бит. Син бөтенесен дә аңлыйсың. Мин татарча белгәнем, хәзер мин яхшы татарча беләм. Буны ничек әйтәм? Бер кеше китапны укугач, аның 90%-ны аңласа, яки аңламаган сүзчек саны 10 булса, син татарча беләсең. Ә мин шундый русча укысам, берни дә аңламыйм. Кызыксынмадым да, кирәк тә күрмәдем. Ә өйдә без Алсу белән бөтенләй төрек телендә сөйләшә идек. Ялгыз Алсу ачуланда үзенең теленә борыла иде. Кешеләр шулай инде. Әй, авылга кайткач, татарча сөйләшә идек. Ә кибәттә, үземнең кибәтендә мин кешене карый идем. Ярар, а, бу татар. Беренче чүмнәм татарча була иде. Русча да сөйләшмәдем. Нинди телне белдем, шуны сөйләштем. Шуңа күрә миңа татарча да матур тел, миңа ошый. Оның өзүнә махсус бер шигырь кебек бер яны бар. Сингармасында математика кебек татар теле. Кеше уны сак итеп караса, нык математика. Ялгызча читтән килгән сүзчекләр юк. Мәсәлән, миңа гарәп сүзләрен татарча әйтергә бик авыр. Ә сез айын белән язылганы гайын кебек укыйсыз, г белән укыйсыз. Ә без матбугат әйтәбез, ә татарлар матбугат әйтә. Басып та әйтәсез. Мәгариф миңа авыр килә шундый гарәптә. Ләкин татар сүзләрендә шундый авырлык юк. Аларның бөтенесендә яхшырак итеп сөйләм. Ялгызча акцент белән. Монда. Левент, шулай да менә татар халкының нинди гадәтләре, нинди үзенчәлекләре сезне менә шушы татар халкына гашыйк итте? Татар гадәтләре. Хәзер аларның барысы да беткән инде уйлыйм. Миңа ачуланмагыз. Ялгыз алар авылларда яши. Мин күрәм инде, Казанда яшәүче кешеләр иртәнгә басып та тукмач ашы ашамый, үзе тукмач кисми, үзе кыстыбый ясамый. Менә нинди практик әйберләр бар. Әйдә, ипи арасына сырны кыстыра да, ашап, бер кофе белән ашып, өйгә кайткач та, и, кайтып, өчпочмак ясыйм, әйдә, пәрәмәч ясыйм. Алар, гафу итегез, авылларда яши, әбиләрдә яши. Мөмкин киләсе елларда бер кем дә алар музейларда ясалачак. Мин нык шулай уйлыйм. Чөнки сез кеше бүтән кешеләр белән яшәсә, мәсәлән, монда английскийлар күп булса, английский нәрсәләргә сезгә күчә. Берсе авыр баса. Оның авырлыгы күбрәк була. Ә хәзер сүзчекләрдә дә шулай. Мин ләкин иске татар гадәтләре миңа ошый. Мәсәлән, кыз елату. Мәсәлән, бәби тую. Мәсәлән, шундый сезнең кызык гадәтләрегез бар. Аларны яшәтергә кирәк. Хәзер алар бәйрәмнәрдә, сабан туйларда. Ну инде сабан туй сезнең ялгыз сезнең түгел, бөтен төрки халыкларының бәйрәме. Ул һәрвакыт яшәсә кирәк. Андагы нинди уеннар бар, нинди җырлар бар. Татар җырларны яшәтергә кирәк. Татар спектакльләрне яшәтергә кирәк. Иске вакытта сезнең Туфан абый кебек, бүтән кешеләр дә кебек бик көчле язучыларыбыз барды, театр язучыларыбыз. Ә хәзер мин шундый күрмим, яшьләрдә әз генә. И яшьләр хәзер театрны да кызыксынмый. Урыс театрларына бара, татар театрларына. Аларны кызыксынса кирәк, туган телне кызыксынса кирәк. Әниләр, әтиләр өйләрендә туган телләре белән сөйләшсә кирәк. Ну, садикка бара да, балалар бакчасына бара да, анда өйрәнгәннәре, ә килә дә әнисе ана татарча сораса, ул урысча җавап бирә. Шулай китсә, ярар, татарлыкка берни дә инкираз булмас. Ул тамырларда тора. Сездә бетсә, бездә бетмәс, Финляндиядә бетмәс, Полшада бетмәс. Алар сездән күбрәк саклалар. Сез беләсезме, Удмуртия татар авыллары сездән каты итеп күбрәк татарча сөйләшергә саклалар, игътибар итәләр. Мордовия татарлары да шулай. Сак итеп, Чувашия татарлары да шулай. Аларның сез авылларына китсәгез, урамда беркемне дә күрмәссез бүтән телдә, башка телдә сөйләшә. Татарча сөйләшәләр авылларында. Самара якларына китсәгез шулай, Төмән якларына китсәгез, Сибиргә китсәгез, Свердловская областька китсәгез, анда да шулай. Ә ялгыз Татарстанда сак булмыйлар. Бу нәрсә белән бәйле дип уйлыйсыз? Менә сез бит әйтәсез, әгәр дә анда инглизләр күп булса, алар басар иде. Без калкып чыкмаслык мәдәниятнең бездә әллә менә иммунитет түбәнме? Иммунитет, аңлыйсыз нәрсә? Әйе, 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 әйе. Шул түбәнме әллә бездә? Оны саклау инде, оны саклау түбән. Ничек түбәнме беләсезме? Монда мәдәниятегез алышты. Ярта-ярта мәдәният oluştu. Urus мәдәнияте кушылган бер нәрсә. Кеше өзенең каян килгәне кызыксынмаска бер мәдәният oluştu. Шул шундан аркылы. Бу зур шәһәрләрдә, мәсәлән, Чаллыда, мәсәлән, Нижний Новгородта. Зур шәһәрләр. Анда да татарлар яши. Ләкин татарча кызыксынмыйлар. Чөнки алар урыслар белән бергә яшәгәч, урыс кинолары карагач, урыс телевизиялары карагач, менә шундый аска төшерделәр. Әһәмияте аска төште. Саклавы да кирәкми. Саклау. Ләкин татарны шул көнгә ахытлык китерә. Бик зур динче, каты динче булганым өчен әйтмим. Татарның дини булмаса иде, беренче планда татарлык шундыйрак сакланмас иде. Мәсәлән, чувашлар да төрки халык, ләкин алар христиан динендә, православ динендә. Шуңа күрә күбрәк саклый алмадылар. Исемнәрне, иске чуваш исемнәре, бик күп матур чуваш исемнәре, аларны саклый алмадылар. Хәзер чуваш теле үлеп китәсе телләр эчендә. Хәзер ногай теле шулай. Хәзер Кырымда, Полшада, Литвада яшәүче карай татарлар бар. Беләсез, алар чын татар халкы. Сез аларны тыңласагыз, нәкъ Казан татарчасы кебек сөйләшәләр. Алар битәләр. Хәзер уйлыйм, 40 семья калганнар onlar. 10 семья бер авылда, 10 семья бер авылда. Алар Төркиядә, Истанбулда да бар. Үзләренең синагоглары бар. Ләкин битәбез әйтәләр. Кайсы илдә яшибез, ул илнең теле белән яшибез әйтәләр. Минемчә, мин уйлыйм, керәшеннәр мөселман татарлардан күбрәк татарча саклыйлар. Алар татарча гыйбадәт итәләр. Җырларны татарча җырлыйлар. Церковта инде татарча сөйләшәләр. Саклыйлар. Нык итеп саклыйлар. Игътибар итәләр. Ә татарларда шул юк. Ялгызча авылларда. Хәзер авылларда битә. Чөнки авылларда эш юк. Хайван үстерсәң, үстерәсең, үстермәсәң, киләсең дә Казанда үсә аласың. Бүтән Рәсәйдә шул бар. Бүтән Рәсәй авылга бәйле. Авылда һәр кешенең аристократ, зур Мәскәү иске данлы гаиләләрдән аерым, калганы авылга бәйле. Бүтәнесене шимбә көннәре, якшәмбе көннәре коляскалар белән авылдан бәрәңге алып кайталар, суган алып кайталар. Авыллары булмаса, җиңелрәк яши алмый. Авылда бәрәңге утыртмаса, помидор утыртмаса, җиңелрәк яши алмый. Бүтән Россия шулай. Авыл кешесе. Авыл кешесе булып яшиләр. Ә татар да шуннан аркылы шәһәр кешесе була, шәһәр кешесе була. Шәһәрдә нинди мәдәният бар? Урыс белән татарның булганган мәдәнияте бар. Шулай. Шуңа күрә әһәмият юк. Ләкин читтәкеләр аз булганчы, ул яндакилар, Самарадакилар аз булганчы үзләрен сакларга тырышалар. Югал, без моны ясамасак, югалабыз әйтәләр. Шуннан аркылы сакла. Юкса татар мәдәниятендә бик Күп сезнең данлы шагыйрьләрегез, бик мәшһүр шагыйрьләрегез. Хәзер Габдулла Тукайны бөтен Төркия белә. Ничек арамызда аралашулар булды, мәдәният албәрләре булды. Безнең театрлар сезгә килә, сезнең театрлар безгә килә, сезнең ансамбльләр безгә килә. Без болардан шат, шатлык тоябыз. Ә беләсезме, Төркиядәге татар авылларында яңа буын түгел, ләкин уртача буын, и аларның әниләре, әтиләре ялгызча татарча сөйләшә. Сез анда барсагыз, Османия авылына, Корыһөек авылына барсагыз, алар җылап торалар. Менә минем туганым килде, мин Самара якына, ашыккыч сиңа кайдан килгәнне әйтер, нинди яши, сиңа пәрәмәчләр ясар, сиңа бәлешләр ясар. Без кунакка төрки халыклар бик игътибар итәбез. Татарларда да бар, миңа кызык килә. Өйгә килгәч, ашыккыч, әйдә ашыйбыз. Бөтен татар өйләрендә ашамлык әзердер кунак килү өчен. Минем әнидә дә шулай. Залга кердем дә, әйдә кухняга ашыйбыз. Нинди матур гадәт. Хәзер Казанда шулай бармы? Кеше килгәч, ашыккыч өстәлгә алабызмы? Юк. Утырабыз, сөйләшәбез дә. Әйдә урамда ашыйбыз. Шундый гадәтләр дә чыкты. Өйдә ашамаска, урамда Макдоналдсларга шундый кызык җирләргә барып. Минемчә шулай. Ләвәнт, сез Алсуны оныттырмыйсыз дип әйттем бит инде, бигрәк тә социаль челтәрләрдә сез бик актив һәм соңгы арада менә Алсуга багышланган шигырьләр иҗат итә башладыгыз. Һәм соңгы аны искә алу кичәсендә бу шигырьләргә инде җырлар салынган иде. Менә аның мирасын оныттырмау өчен, аның мәкаләләрен ничектер киләчәк буыннарга җиткерү өчен, бәлки яшь журналистларга җиткерү өчен нәрсә эшләргә планлаштырасызмы, ниятлисезме? Мин әле дә сөйләштем. 15 кич Алсу кичәсендә, Алсу премия кичәсендә яшь талантлы Чулпан Гарифуллина исемле бер хатын кызыбыз. Мөмкин ул 20, 22, бик кечкенә, ләкин атаклы, теләкле, теләгән. Мин журналист булам, мин журналист булам. Өскә чыкам, ул миңа әйтте, мин көн саен Алсу апаның язмаларын укыйм. Шуның кебек булырга өчен, Алсу апаның урыны кебек бер якларда булырга өчен аны укыйм. Язучыларның укыса кирәк. Кем язса да, яратса да, яратмаса да, кем ничек яза. Мәсәлән, Алсу кеше белән сөйләшер кебек яза иде. Хәтерлисездер. Менә син анда утырасың, каршында Алсу тора. Синең белән бер залда сөйләшү кебек яза иде. Чөнки ул гади халык кебек язасы килә иде. Морын күтәреп язасы килми иде. Менә шу булмый, бу булмый түгел. Ул булмаганны да халык кебек матур итеп аңлатып кешеләргә бирә иде. Мин ул кызга да, Чулпан ханымга да әйттем. Алсу апаң шундый яза иде. Гади бул, чираттан кеше бул, халык кешесе бул, авыл кешесе бул. Алсу һәрвакыт әйтә иде. Мин горурланам авыл кызы булганым өчен әйтә иде. Татар гаиләсендә татар кебек үстем, татар җырлары белән үстем, татар шигырьләрен. Алсу ничек атала? Татар теле һәм әдәбияты университеты битергән, татарча укытучысы булган. Аның яттан белмәгән шигырь юк кебек иде. Һади Такташлар, ну, инде бөтен шагыйрьләр, мин сорасам, әйдә шул шагыйрьдән бер шигырь укы, укый иде. И бала шигырьләрне бик ярата иде. Алсу бала яраткан кеше иде. Үзенең пельменеге булганда, ана бер шигырьләр укый иде. Җиктереп барат Казанга, менә шундый аны җыр кебек бала кызыксына. Менә татарча шул чакта. Мин ничек матур итеп татарча сөйләшмим? Бәләкәйдән татарча өйрәнмәгәнем өчен. Ул чакта сез үзегез баласы белән шундый шигырьләр, бала уеннары, менә болар белән үссә ул татарлыгы калып тора. Ләкин сез моны ясамасагыз, ул бер вакыт татар кем әйтәчәк? Кем алар? Әкиятләрдә калачак. Или язмаларда калачак. Бер вакытлар минем әбием шул теле сөйләшә иде инде. Нинди кызык тел, тыпыр-чыпыр, тылы-чылы, менә шундыйрак сүзләр әйтәчәкләр. Ләкин шу булмаска тырышырга тиеш. Мин күрәм, мин социаль челтәрдә утырам, ну, Кешеләрне аралашу, кем нишли, дуслар кая икән. Ә анда язалар да астан ярта татарча, ярта урысча. Или аларны бутыйып, бүтән бер шикелгә биреп тә, мин берни аңламыйм. Анда ни язалар? Татарча язса, татарчасын аңлыйм, урысча язса, переводчикка кушам да, анда, ләкин шундый язсагыз, аны переводчик та ясамый. Мин аңламыйм. Кешеләр, ә матбугат кешеләр дә шундый сөйләшә анда. Беләсезме, сез матбугат кешесе халыкка үрнәк булса тиеш. Алар сезне карый, хәзер Төркиядә дә сезне карыйлар, чит илләрдә дә, Рәсәйнең чит шәһәрләрендә дә кешеләр киләләр дә, Алсу Исмагилова бүген ни язды, ни очрашты, нинди хәлләрдә, авыртамы? Ә сез анда язсагыз шундыйрак, алар сезне гаепле, кеше үрнәк булмый. Гаебемне хәзер аңлыйм, менә сез әйтеп биргәч. Юк, сезне гаепләп түгел, просто сез бунда булган өчен сезне үрнәк күрсәттем. Ялгыз сез түгел. Сез дә яки минем итибар иттегем, яраттыгым кешеләр дә, Алсу дуслар да шулай яза. Ну инде сез көчле каләм. Барчасының спектакльләре бар, кемесенең шигырьләре бар, кемесенең романнары бар, әкиятләре бар. Ә син халыкка нормаль китапта шундый язасың. Татарча китап теле түгел, урам теле. Урамда ялгыз сөйләсәгез. Урамда әйтә, конечно, нормальный әйтсәгез, ул вакыт урам теле дә бетә. Татарчадан. Авылда кешеләр ничек сөйләшә? Шундый сак булып сөйләшергә тиеш. Мин шулай уйлыйм. Ну, татарча берни дә булмас. Мин дә Финляндия татарлар кебек уйлыйм. Инкирас булмаячак, ләкин әзрәкләнәчәк. Үле телләр кебек булачак. 40 кеше монда сөйләшәчәк, 50 кеше монда сөйләшәчәк, 20 кеше монда сөйләшәчәк. И авылларның кайбер авылларда, яки Сибирдә, яки Татарстанда түгел әмма, яки Самарада, яки Чувашиядә. Менә Шыгырданда кешеләр барганыңыз бардыр Шыгырданда, анда беркем дә урысча сөйләшми. Мәчетләрдә татарча гыйбадәт әйтәләр. Гарәп телендә әйтә, татарчасını да әйтә. Сакларга тырышалар. Мин белмим, ничек казандылар тырышмый. Иң мөһиме, сезнең кебек әдәбият дөньясы кешеләре, язучылар, матбугат кешеләре кешеләргә үрнәк булсын, аларна әйдәгез китаплар таратабыз, ярар укуларда әзрәк булсын, без махсус курслар ачабыз. Мәчеттә булсын, яки кайбер якта булсын, гаиләләрдә булсын. Менә шундый тырышса кешеләр. Садикларда хәзер беркем дә юк. Кем сөйләшә? Белмим, гафу итегез, күпме сөйләштем, күпме әйттем, ләкин дөресме әйттем. Ә шунсыны татар халкы әйтсен, эт күзләрне ачсын. Мин шуны уйлыйм. Мин ничек миңа сорадыгыз, ничек татар телендә? Мин Алсу. Әйе. Мин хәзер шундый язмаларым, шигырьләрем Алсуның җаны яшасын өчен. Ул яши, минемчә яши. Мин аны яшатырга өчен, аның телене ничек яратам беләсезме? Аның теле булган өчен, Алсу шу тел белән сөйләшә иде. Шуна күрә итибар итәм, аны яратам, татар телен яратам. Мин үзем төрк, ләкин үземне мин татармын әйткәнче татар кебек хис итәм. Дөрес әйтәм, мин татар кебек хис итәм үземне. Монда килсәм, мин Истанбулдан да күбрәк шатланам. Иң дөресе шул. Менә урамда йөрсәм, шул карны күрсәм, табигатьне күрсәм, җырактан, самолеттан Иделне күрсәм, миңа нинди кызык килә. Алсудан аркылы бүтән бер нәрсә түгел. Алсуны шундый күбрәк яратканым өчен. Ә шигырь язу ялгызча ишемне агызу. Миңа авыр килде. Белмим, бүтән кешегә дә авырдыр бит инде. Ләкин миңа бик авыр килде. Ничек авыр килде? Чарасызлык белән мин монда яшәдем Алсуның о бер соңгы 1,5 елында. Юк, бер кеше китә, ә сез аны тота алмыйсыз. Колыгыздан берни килми, минем шигырьләремнең темалары да. Онда мин борчылдым инде кешеләрне шундый елатырга. Залда бөтен кешеләр елап утырды Алсу кичәсендә. Нинди моңлы. И Мөнирә ханым бик матур итеп аларны җыр әйткән. Ярта генә шаркый, көнчыгыш музыка кебек, төрек музыка кебек и татар музыка кебек шундый уртача бер синтезме әйтәләр, синтез ясаган да, аларны бергәләп бер аерым музык миңа бик ошады. Һәм анда бик мәшһүр җырчылар килде. Башкириядан Илдус Идрис Газиз. Идрис шундый данлы кешеләр, моңлы тавышлы кешеләр. Бөтенесе яхшы иде. Мин бик хисләндем, бик миңа матур килде. Алсу яшасын өчен яшим. Бүтән бер нәрсә өчен түгел. Алсу онытылмасын. Алсуның милләте онытылмасын. Ватанында татарча яшәсен. Шуның өчен яшим. Бүтән бер нәрсә өчен. Үзем өчен түгел. Мин үзем данлы булсам, мөһим түгел. Үзем мәшһүр булсам, кешеләр мине белмәсен. Алсуны искә алсын. Мин мөһим түгел, үзем мөһим түгел. Алсуның яшәсен, Алсу яшәсен миңа җитә. Шуңа күрә. Мин Алсуның мәкаләләрен искә төшерәм, Ватаным Татарстан газетасында чыккан мәкаләләрен. Араларында беркайчан да искерми торган мәкаләләр бар. Бар. Аның шундый кыйммәтле фикерләр белән менә аларны җыеп, китап итеп чыгару мөмкинлеге табып булмас микән? Минназым абый буны 3,5 ел Алсу үлгәнче әнисенә әйткәнде. Мин аларны безнең редакторларга бирдем. Уйлыйм, ләкин ул сүздәме калды, anlatылдымы? Bilmeyeyim. Ләкин мин аны hatırlatacakмын. Ә бер дә ни сорам? Ватаным Татарстандан рөхсәт сорап, zinhar өчен Алсуның иске кызык yazmalarını kabat чыгару, кабат басу. Миңа шул кирәк уйлыйм. Ә мин аны кемә әйтәм? Мин монда сүзе ишетелгән кеше түгел. Мөмкин сезгә әйтермен, Татар-информа әйтермен. Казан утларыннан белгән кешем юк. Белсәм, аларга да әйтәчәкмен. Алсуның, мәсәлән, бүгенге хәлләрдә алга чыккан бер тема бар. Алсу шул турыда 5 ел элек язган. Менә ансыны аңлата. Әйдәгез шул язмайы кабат шул теманы. Менә Алсу да иске вакытта шулай әйткәнде. Шул темaya itibar etkəndi. Әйтергә тиеш. Siz yazıcılar bunlarını tabarsınız. Bütün yaktan tabarsınız. Arxivlerde yazmalar durup dura. Məsələn, ol bir vakit 2015 yılda Vatan Tataristan gazetasının 95. yubileyi bulgandı. Anda her kişi bir kişkene bir yazı yazgan. Alsunun mesela Tatarca turunda Neşik yazırga Minzeli Dersleri isimli bir kişkene 2 paragraflık bir yazması çıkkan idi. Ol kızık Tatarca turunda. Örnek tema neşikli anda Kamal Tiyatr yazgan Alsu. Redaktör anı şakırgan. Alsu okumunu ne yazamında? Kamal Tiyatr. Dürüst ismini şık Kamal Tiyatr. Gali Asker Kamal isimindeki Tatar Devlet Tiyatrosu hem draması ki şimdi bir uzun isim. Sin şimdi yazsan gerek. Kişilerge anın danını, ehemmiyetini unutturmazka bütün ismi bilen halk gibi, uramdaki gibi kıskaç atıyor. Ne şimdi halleriniz var? Şimdi hallerini hatırlata. İske düşürür. Taburgat iş. Alar sizin vazifesiniz, jurnalistlerinin, matbuatının vazifesi. Min etsem, min kim bulam? Min Tatar da tügül. Alsının iri bulup jitmeyin şu. Sizin hatırlasanız gerek. Tatarca yaşasın. Tatar kültürü, Tatar medeniyeti yaşasın. Bunlar sizin, barısı da sizin kolunuzda. Matbuatının kolunda, yazışılarının kolunda, tiyatro, spektakl yazan şagirlerinin kolunda. Tatarca şiir okuyayım, kişkene bir örnek sizge. Vardım aeroportka, oturdum samolyotka. Şimdi bir şiir. Bunun Tatarcası yok mu? Uçkuş bitindi samalyot. Hava meydanı eseniz bir kim anlamayacak mı aeroport mu? Ne şey? Şunu şiir bulama. Vardım aeroportka, oturdum samolyotka. Kaysı yakı bunun Tatarca? Kişi tilese yanga sözcükler de tapar. Tabula bit. Çünkü til yaşı. яшәп үсә. Он кемнең вазифасы? Менә язучыларның вазифасы шул яңа сүзчекләрне. Мин бер вакыт минем әти, Алсуның әтисе бик башлы кеше, һәм э, инженер, һәм математикачы. Урысчасыны белмим, миңа тиш, э, зубочистка кирәк булды. Әти, тиш казыгы бармы әйттем, аңлады да, күрсәтте миңа. Миңа сездә тиш казыгы буламы, зубочистка? Ничек булмасын? Аңладыгызмы минем тиш казыгы әйткәндә ни сораганымы? Мәгәр сезгә бер яңа сүзчек. Ничек булмасын? Мин шуның өчен шигырьләреме э, татарчая кешеләргә үзем э, ясый алмыйм, ул чөнки минем туган телем түгел. Ләкин сез миңа әйтсәгез, татарчаны төрек теленә тәрҗемә итегез. Бөтенесен ясармын. Әмма кеше үз туган теленә тәрҗемә итсә кирәк. Аларны дусларга әйтәм, игътибарлы сүзчекләр белән хәзер аска төшкән, бик э, сөйләшелмәгән сүзчекләр белән языгыз ки, алар өскә чыксын. Чиста. Чистаның татарчасы бар. Пак әйтергә тиеш. Кебек. Мин шулай уйлыйм. Мине гафу итсеннәр. Шундыйрак. Ләвәт, әгәр мөмкин булса, бер шигырегезне укый аласызмы? А мин яттан шигырь белмим. Ләкин бик кыскача минем өчен э, ул мин яраткан шигырем. Язса, хәзер, хәзер, хәзер. Калса идем, язмас идем, яшәр идек. Менә шул. Рәхмәт. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.